Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин ва салату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихи мәҗмәин. Димәк, җәһилят чоры гарәп җәмгыятендә яхшы дип саналган сыйфатлар бар иде. Без инде аның беренчесен әйттек, ул батырлык дип. Ләкин батырлыкның билгеләмәсе үзенчәлекле иде. Ул сугыш кырында күбрәк кешенең башына җитү, ягъни күбрәк кешене үтерүдән гыйбарәт иде. Ләкин Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде исламны алып килеп ирештергәч, ул аңлатты, ул әйтте, батырлык ул, ди, сугыш кырында меңнәрне җиңү түгел, ди, бәлки, ди, ачуың вакытында нәфрәтеңне тотып калудыр, ди. Шулай ук гарәпләр арасында юмартлык дигән сыйфат бик матур сыйфат булып санала иде. Мисал өчен, бер кешенең бөтен гаиләсе карап торган бердәнбер дөясе булырга мөмкин булган. Һәм кунак килгәч, ул аны ике дә уйламыйча шушы дөяне, бердәнбер малны дип әйтик, гаиләне тарта торган, ул аны чалып, шушы э, кунакны хөрмәт итә торган булган. Һәм монда инде әйтергә кирәк, шушы бөтен әйбер эшләнә иде ихластан теге Аллаһ ризалыгы өчен түгел, бәлки менә шу кешеләр арасында дан шөһрәткә ия булсын өчен. Ә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аңлатты, шушы юмартлык ул яхшы сыйфат икәнлеген. Ләкин шуның белән беррәттән ул инде фәкать ихластан бер Аллаһ ризалыгы өчен генә эшләнергә тиеш икәнлеген. Мисал өчен аның әйткән сүзләренә карасак, без аңлыйбыз. Иң хәерле садака уң кулың биргәнне сул кулың күрмәүче дигән. Ягъни шул хәтле яшерен эшләргә кирәк мондый садака кебек эшләрне. Шулай ук гарәпләрдә сүздә тору дигән сыйфат бар иде. Алар аны яхшы сыйфат дип санадылар һәм чынлап та алар менә шу әйткән сүзләрен үти торган булдылар. Хәтта алар аларга э, ниндидер бер мәшәкать тудырса да, шушы яхшы сыйфат э, булып санала иде. Һәм Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде килгәч, шушы сыйфатлар чынлап та ислам динендә үзенең чагылышын таптылар. Хәзер инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең килеп чыккан нәселен кыскача гына карап китсәк, аның нәселе Ибраһим галәйһиссәламгә үк барып тоташа. Әйтәләр инде менә шу өлкәдәге гыйлем әһелләре Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән Ибраһим галәйһиссәлам арасында 40 буын бар дип. Һәм инде Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бабасы бабасының әтисе була Хашим дигән кушаматлы була. Ул бик нык юмарт кеше була. Шушы хаҗиләргә ул сулар эчерә торган булган һәм инде бу Коръәндә дә әйтелә моның яхшы сыйфат икәнлеген һәм Хашим дигән кушамат, ул инде ваклаучы дигән сүз, ул иң беренче сәрит дигән ризык белән сыйлый шушы хаҗиләрне. Сәрит ул итле аш дип әйтик инде, һәм аңа эпи ваклап салынган. Ваклап салу менә шу һәшәмә дигән фигыльдән килеп чыга, шуңа күрә аны Хашим, ваклаучы дигән кушамат кушалар. Ә чын исеме аның Гамр була дип әйтәләр. Һәм ул инде Габдмәнәфнең улы булган була. Бер вакыт Хашим сәүдә эшләре белән юнәлә Шам якларына. Үтешләй ул Мәдинә, ул вакытта Ясриб дигән атамасы була ул шәһәрнең, Мәдинә җирлегендә тукталып тора һәм анда инде бер кызга өйләнә. Ул анда күпмедер вакыт торгач, үзенең инде юлын дәвам итә һәм шушы яшь хатыны инде авырлы йөкле булып кала. Бала туа. Бала, баланың башында инде чал чәчләр булу сәбәпле, аны инде туу белән Шәйбә дип исем кушалар. Шәйбә ул чал чәчле дигән сүз. Һәм инде Хашим үзе бу пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бабасының әтисе була инде. Ул вафат булып кала. Һәм аның эшен аның туганы Муталиб дигән, инде ягъни Хашимның туганы Муталиб алып бара башлый. Муталибка килеп ирешә. Синең ди, үзеңнең абыеңның, Хашимның баласы бар ди, шушы Мәдинә җирлегендә ди. Бәну Нәҗҗар кабиләсеннән алган була инде кызны Хашим заманында. Һәм менә шушы Бәну Нәҗҗар кабиләсендә ди, синең инде абыеңның улы тәрбияләнә ди. Һәм Муталиб юнәлә шушы Мәдинә җирлегенә, шушы үзенең абыйсының улын күргәч, ул инде елап җибәрә, кочаклап ала, үзенең дөясенә утырта. Ләкин инде Муталиб әйтә, юк әле ди, әнинең фатихасын алмыйча торып китмибез ди. Һәм инде әнисе ризалашмый җибәрергә баласын. Ләкин инде Муталиб әйтә, Мин аны, ди, фәкать ул үзенең әтисенең мирасын, әтисеннән калган мирасны алсын өчен һәм инде Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылсын өчен һәм аңа хезмәт итер өчен генә алып китәм, диде. Һәм инде шулай итеп үгетли торгач, Муталибның әнисе риза булып, инде гафу итегез, Шәйбәнең әнисе риза булып, шушы улын җибәрә. Һәм Муталиб үзенең шушы энесен дип әйтик инде утыртып алып бара һәм кешеләр Мәккәгә кайткач Габдул-Муталиб, Габдул-Муталиб дип әйтәләр. Ягъни утырып кайткан баланы Шәйбәне Муталибның кулы, колы, Муталибның кулы дип, колы дип әйтәләр. Һәм инде тегесе әйтә, Муталиб сезгә кайгы булсын дия. Ул минем колым түгел, ул минем ди абыемның улы гына дия. Шулай шулай, ләкин менә шу кушамат Габдул-Мутталиб дигән кушамат шушы Шәйбә дигән җегеткә безнең инде ияреп кала. Соңыннан Габдул-Мутталиб дигән шушындый исем таралып китә һәм ул үзенең абыйсы Муталибның өендә тәрбияләнә, яхшы сыйфатлар ала, ул бик нык аны кешеләр нык ярата торган булалар һәм инде Муталиб вафат булгач, ул Шушы әтисе алып барган, абыйсы алып барган эшне алып бара торган була. Һәм аны бик нык хөрмәт итә торган булалар, бик нык ярата торган булалар. Аның гадилеге сәбәпле, шушы йомшаклыгы сәбәпле һәм инде мәрхәмәтлелеге сәбәпле. Һәм менә монда бер вакыт шундый икенче бер туганы Нәүфәл белән аның арасында шундый бер низаг килеп чыга. Аның шушы алып бара торган шушы изге эшләрен, ягъни инде хаҗиләрне сыйлау һәм инде хаҗиләрне су бирү кебек вазыйфаларны икенче абыйсы Нәүфәл дип әйтәләр, ул алмакчы була. Һәм Габдул-Мутталиб башка мәккәлеләргә мөрәҗәгать итеп карый, ләкин аны инде яклаучы табылмагач, ул үзенең әнисе яклап туганнары Бәнү Нәҗҗар кабиләсенә инде мөрәҗәгать итә һәм инде алардан ярдәм күренә. Һәм инде ул үзенең шушы эшләп торган, алып торган вазифаларын эшләвен дәвам итә. Һәм инде Габдул-Мутталибның тормышында шушындый ике бер вакыйга була. Ул беренчедән инде менә шушы эшләрне алып торган вазифаларны үзендә саклап калган калса Аллаһ Тәгалә ди, һәм Аллаһ Тәгалә миңа ун малай бирсә ди, һәм шушы улларым минем үсеп мине яклардай булсалар, мин аның берсен корбан итермен Аллаһ ризалыгы өчен дип шушындый бер нәзер биргән була. Һәм инде чынлап та уллары үсеп җиткәч, аңа Аллаһ Тәгалә инде 10 ул биргән була дип әйтәләр, һәм инде 6 кыз биргән була дип әйтәләр. Ләкин инде галимнәрнең фикерләре бүленә бу мәсьәләдә. Кайбер галимнәр әйтә 13 улы булган дип тә әйтәләр. Ләкин инде күбрәк фикерләр менә шул 10 улы булган дигән фикергә авыша. Һәм инде егетләр, малайлары, уллары үсеп җиткәч, ул аларны бер көнне җыеп утырта һәм инде аларга үзенең шушы булган электән әйткән нәзерен аңлатып бирә. Һәм уллары бер сүзсез аның инде шушы сүзенә, аның әйткән нәзеренә, нәзерен үтәүгә дип буйсыналар һәм инде ул ук ала. Шушы улларының исемнәрен язып чыга һәм аның угын тартып алганда угына инде Габдулла дип язылган була. Габдулла ул Габдул-Муталибның иң яраткан улы була. Ул шундый тыйнак була, күркәм холыклы була. Ләкин әйткән сүз аткан ук дигән кебек безнең халыкта, аларда да, гарәпләрдә дә нәкъ шундый ук сүзләр булган була. Һәм инде Габдул-Муталиб үзенең яраткан улын Габдулланы корбан итергә дип ниятләп, шушы чалырга дип Кәгъбәтуллага таба юнәлә.